Хайырлы иртә. Татарстан дәүләт телевидениесенең яңалыклар чыгарылышын башлыйбыз. Студияда Гөлнас Ибрахимова безнең бүгенге чыгарылышта. Сак булыгыз салкыннар. Көннәрнең кинәт суытуы республика клиник хастаханәсендә йөрәк өянәге алган авырулар санын кискен арттырган. Күңел җылысын кушып, Тонай-Турай авылындагы клубта яралылар өчен эчке киемнәр тегә башлаганнар. Сөт елгасы Казанга таба ага. Саба районының Мөхәммәтшин хуҗалыгында көненә 24 мең литр сөт савалар. Һава торышының еш үзгәрүе нәтиҗәсендә республика клиник хастаханәсендә йөрәк өянәге алган авырулар саны кискен артты. Кемнәргә куркыныч яный һәм ничек сакланырга табибларның киңәшләре алдагы язмада. Һава торышы бу берничә көндә генә дә үзгәрүчән булды. Я салкынайта, я җылыта һәм кабат салкынайта. Кардиологлар әйтүенчә, нәкъ менә шундый үзгәрүчән һава торышында хастаханәләрдә инфаркт белән пациентлар агымын көтәргә кирәк. Период смены погоды, либо переход с холода на тепло, резкий вот в этот короткий срок, несколько дней. Һава торышы кискен үзгәргәндә, гадәттә табибларга мөрәҗәгать итүләр арта. Кеше бик нык хәлсезләнә, башы әйләнә, күкрәге авырта, салкын тир бәреп чыга. Үзе узар дип көтеп тормагыз. Организмга физик йөкләнешне киметегез. Тел астына нитроглицерин, йөрәк даруларын кабул итәргә һәм әлбәттә шунда ук ашыгыч ярдәм чакырырга кирәк. Для принятия решения о выезде в больницу, это 5-6 минут. Хастаханәгә бару-бармауны хәл итү өчен 5-6 минут, ә иң күбе 8-9 минут вакыт кирәк. Ярты сәгать эчендә табибка күренсәгез, авыру тиз бирешәчәк. Куркыныч астында бигрәк тә холестерин югары булган кешеләр. Табиблар иң беренче чиратта һава торышына сизгер кешеләргә һәр вакыт үзе белән дарулар йөртергә, физик йөкләнешне арттырмаска, пульс ешлыгын күзәтеп торырга киңәш итә. Бу очракта хәтта иң салкын, яңгырлы, җилле көз айларында уңай хис кичерешләр генә китерер. Шулпан Амирия, Лилия Жданова, Татарстан яңалыклары. Әл-Әхли госпиталендә шартлау булганнан соң Татарстан мөфтие Камил хәзрәт Сәмигуллин газы секторындагы хәлгә карата фикерен белдерде. Үлемнән хастаханәгә качкан авырулар, балалар, хатын-кызлар, картлар, тыныч халыкка авиаһөҗүм, Палестина халкына геноцидның чираттагы котышкыч акты булды. Мин шәхсән үземнән һәм Татарстанның барлык имамнары исеменнән ил җитәкчелегенә бу авыр көннәрдә кардәшләребезгә ярдәм иткәне өчен рәхмәт белдерәм. Ислам өммәте һәм халыкара җәмәгатьчелек булган хәлләрне хөкем итү генә түгел, ә Палестина халкын Израиль агрессиясы һәм оккупациясеннән яклау чараларын да күрергә тиеш диелә Камил хәзрәт Сәмигуллин мөрәҗәгатендә. Татарстан мәчетләрендә Палестина мөселманнары өчен дуга кылалар. Аллаһ Тәгаләдән Палестина халкы өчен ялварып, алар җирендә тынычлык булсын һәм газаплар бетүен сорап дуга кылдылар. Шулай ук имамнар Газа хастаханәсендә һәлак булганнарның җаннары өчен дуга кылды. Анда шартлату нәтиҗәсендә йөзләгән гаепсез гомер, шул исәптән авырулар, хатын-кызлар, балалар һәм картларның гомере өзелгән. Галиев мәчетендә дә дуга кылалар. Шулай ук Кыл Шәриф мәчетендә Коръәнне тулысынча укыйлар. Илдә тынычлык булсын, мөселманнарның тынычлык булсын дип, Аллаһ Тәгалә безне ярата, безне борчуларыбызны битерсен иде, сугышлар бетсен иде, бөтен илдә бөтен дөньяда тынычлык булсын иде. Амин, амин, амин. Бик кыен аларга. Безгә дә бик кыен уртаклашабыз. Бик күп кешеләр хәлак булган. Аллаһ Тәгалә һәммәсенә сабырлык бирсен. Амин. Бүгенге көндә махсус хәрби операциядә катнашучы хәрбиләргә, яралыларга ярдәм итү дәвам итә. Апас районы Тонай-Турай халкы да бу эшкә чын күңелдән үзелешләрен кертә. Авыл клубында алар бергә җыелып, яралылар өчен эчке киемнәр тегә. Тонай-Турай авылында яшәүче Райхана ханым бүгенге көндә Шүри Бурашта китапханәче булып эшли. Аның бу һөнәрдә гомуми хезмәт стажы 37 елдан артык. Махсус хәрби операциядә катнашып яраланучылар өчен Турай клубында оештырылган изге эшкә ул теләп кушылган. Дәванисеннән ук калган, инде шактый күп еллык тарихы булган тегү машинасында алып килгән. Шуның ярдәмендә яралыларга эчке киемнәр әзерли. Тегергә Деванибыз үйретті. Деванибыз біздің ауылда күлмекler тігетірі.
Бу инде әнинеке генә түгел, дәвәни машинасы була. Булышабыз, эшкә киемнәр тегәбез. Машинам да бик әйбәт эшләй, изге эшкә буласы булгангадыр. Гүзәл ханым Танай Турай авыл клубы мөдире. Ул бу эшне оештырып йөрүче. Изге ният белән саваплы гамәл башкарабыз. Һәр атнаның шәршәмбе көнендә шулай берләшеп, яралыларга эшке киемнәр тегәбез. Тукымаларны табуда авылдашлар бик ярдәм итә. Файдабыз булсын, ярдәмебез тисен дип чын күңелдән өлеш кертәбез ди ул. Бик күп кенә кеше менә безгә тукмалар китерде, без шул эшне хәзер эшлибез, башкарабыз инде. Теләк белдергүче авылдашлар булды. Менә һәрберсен теләге булган кешене шушында кабул итәбез. Без бүгенге көндә алтау шушы эшне башкарабыз. Машиналарны тегү өчен һәрберебез үзебез өйдән алып килдек. Үзебезнең машиналар белән тегәбез. Шушы гуманитар ярдәм белән бик теләп катнаштылар. Менә хәзер Алла бирсә тагын шушы җыелган әйберләрне тапшырасы бар дип торабыз. Биредә эш тоткарлыксыз бара. Кемдер кисә, кемдер тегә, Алсу ханым Шәйхетдинова тукымаларны тегелгән эшке киемнәрне үтүкләп, таслап тора. Ул шушы авылда туа, шунда үсеп тормышка чыга. Авыл советында сәркатип булып эшли. Бүгенге көндә лаеклы ялда. Шушы изге эштә катнашалыбызга, шушлай башкаралыбызга бик шат инде без. Аларга барып ирешсен, безнең хезмәтебез файдалы булсын. Алия Галиуллина, Гөлназ Вәлиева, Гадел Галиев, Татарстан яңалыклары, Апас районы. Ватаныбыз язмышына битараф булмаган, кыюлык, батырлык күрсәтергә, ватаныбызны яклауга әзер булучыларны батыр контракт хезмәтенә кабул итү үзәгендә көтәләр. Ул бер тәрәзә принципы буенча эшли. Бер тәүлек эчендә барлык документларны да рәсмиләштерергә мөмкин. Контракт буенча сорауларга бердәм 117 телефон номеры аша һәм махсус эшләнгән Татарстан геройлары сайтында җавап бирәләр. Экранда адреслар һәм контактлар күрсәтелгән. Исегезгә төшерәбез. Россиядә оборона министрлыгы белән контракт сөргәтләүчеләр саны орта, контракт хезмәтен узучыларның барысы да махсус хәрби операциядә катнашучылар кебек үк ташламаларга ия. Контракт сөгәндә бер тапкыр түләнә торган акча күләме 195 мең сум, махсус операция зонасында булганда ай сайын 204 мең сумнан башлап түләү каралган. Тагын бер партия гуманитар ярдәм Рубежный госпитале белән Донецк инвалидлар йортына җибәрелде. Тартмаларда иң кирәкле әйберләр, җылы киемнәр, караватлар, азык-төлек. Барлыгы 1,5 тонна йөк. Липовый цвет, зверобой, душица. Түбән Кама болыннарыннан җыелган файдалы үләннәр меңнәрчә километр ераклыктагы Донецк Халык Республикасы халкы өчен әзерләнгән. Җылы уек башларны да шунда җибәрәчәкләр. Аларны Түбән Кама осталары бәйләгән. Берәүләр алып килә, икенчеләр тапшыра. Бөтен армейский братство белән, боевой братство белән зона СВОга җибәрәбез. Гуманитарная помощь. Җыелышып бөтенебез. Главное, чтобы бөтен малайлар исән-сау кайтсыннар. Самое главное, исәнлек аларга. Тартмаларда иң кирәкле әйберләр, дарулар, җылы киемнәр, азык-төлек. Бу юлы тонна ярым йөк Рубежный госпитале белән Донецк инвалидлар йортына җибәрелә. Шәһәрдә гуманитар ярдәм җыю буенча 5 пункт эшли. Теләге булган һәркем озак саклана торган ризыклар, гигиена чаралары, кием-салым алып килә ала. Гөлия Нигъмәтуллина, Рафаэль Рәкыйпов, Татарстан яңалыклары өчен Түбән Камадан. Татарстан халкы достижение РФ сайтында республиканың транспорт йөреше өчен тавыш бирә ала. Тавыш бирү Россия халыкара күргәзмә форумы уңаеннан оештырыла. Ул 30 ноябрьгә кадәр дәвам итә. Республикабызда салынган зур күперләр һәм автомобиль юллары бөтен Россияны диярлек тоташтырды. Татарстанда Көнчыгыш М12 автоюлының 8-нче этабы төзелә. Әлеге юл Көнбатыш Европа, Көнбатыш Кытай халыкара транспорт маршрутының бер өлеше булып тора. Аның гомуми озынлыгы 810 чакрым тәшкил итә. Аны 2024 елның ахырына ачарга планлаштыралар. Юл хуҗалыгы турында Россия президенты Владимир Путин булай дип белдерде. Юл хуҗалыгы икътисадның иң әһәмиятле тармакларының берсе. Юл төзүчеләрнең куелган планны ышанычлы үтәве, юлларның шул исәптән терәк юллар шелтәре составындагы магистральләрнең һәм халыкара транспорт коридорларының югары үсеш темпларын тәэмин итүе бик мөһим. Чыгарылышыбызны авыл хуҗалыгына багышланган авыл сулышы сәхифәсе белән дәвам итәбез. Биредә авыл хезмәтчәннәре, алар җитештергән продукция гомумән республикабызны азык-төлек белән тәэмин итүчеләр турында сөйләрбез. Хәерле иртә, эфирда авыл сулышы сәхифәсе сезнең белән мин Динә Нишметдинова.
Хөкүмәт йортында узган киңәшмәдә Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары, авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры Мурат Чабаров 9 ай дәверендә башкарылган терлекчелек тармагы эшенә йомгак ясады. Киңәшмәне видеоконференция режимында Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миңнеханов уздырды. Барлыгы 69 миллиард сумлык терлекчелек продукциясе сатылган. Шуның 4 миллиард сумы сөт сатудан кергән. Узган атнада иң яхшы механизаторларны, агрономнарны һәм агрофирма җитәкчеләрен һөнәри бәйрәмнәре, авыл хуҗалыгы һәм эшкәртү сәнәгате хезмәткәрләре көне белән кытладылар. Әлеге чара Рөстәм Миңнеханов катнашында узды. Әхтәм Сөләйманов крестьян фермер хуҗалыгы Нурлат районында бертөкле культураларның уңышы һәм сөт җитештерү буенча алдынгылар сафында. Крестьян фермер хуҗалыгының башкарма директоры Ирек Хәйдәрҗанов һәрбер эшне эшчеләр белән берлектә башкара. Һөнәри бәйрәмендә Россиянең атказанган авыл хуҗалыгы хезмәткәре исеменә лаек булды. Быел һава торышы явым-төшемнәр белән куандырмаса да, республикада барлыгы 3,5 миллион тонна ашлык суктырылган. Мондый шартларда әлеге соны рекордлы дип әйтсәк, ялгыш булмас. Шулай ук терлекчелек тармагы да сынатмады. Татарстан Россиядә сөт җитештерү буенча алдынгылар сафында. Икенче ел рәттән савым күләме 2 миллион тоннадан артып китте. Терлекләрне уңышлы кышлату өчен җитәрлек күләмдә азык әзерләнгән. Из-за того, что корма заготовили в достаточном количестве и сегодня надои хорошие, я думаю, и зимой точно так же мы темпы не сбавим. Обеспечили себя семенами, сегодня ведем обработку почвы. Республика рәисе шулай ук үз рәхмәтләрен җиткерде. Наибольший намолот зерновых обеспечили Тютюжский 172 тысячи тонн, Буинский 165 тысяч тонн, Арский район 159 тысяч тонн. Второй год подряд надой молока превысит 2 миллиона. Мы ожидаем 2 миллиона 100 тысяч. Также будет произведено порядка 530 тысяч тонн мяса. Основной вклад в это вносит традиционный лидер Кубмарский район. Более 430 тонн молока в сутки. Ятинский, Балтасинский, Сабинский. С надоем свыше 300 тонн в сутки. Авыл хуҗалыгына әзерлибез бик күп белгечләр, специалистлар, һөнәр осталары, ияләре. Шуңа күрә тырышабыз инде турысы белән авыл хуҗалыгында булган патриотизмны ябарга. Мәктәптә вакытта инде минем билгеле иде авылда каласы. Кергәзиев малында авылдан армиядә хезмәт иткәннән соң да китәм дип тә уйламадым. Авыл хезмәтчеләрен шулай ук махсус хәрби операциядә катнашучылар да котлады. Бәйрәмнәр белән котлыйм. Безнең авылдашларны, малайларны бик зур рәхмәт аларга. Аларның эшләгәне өчен, алар эшләсәләр, безнең дә теләкләр белән бик зур була. Без анда эшлибез, алар монда эшләр. Барсына да бик зур рәхмәт. Узган шимбәдә Алексеевск районында яшь комбайнчыларның хезмәт кешесен данлыйбыз республика конкурсының җиңүчеләре билгеле булды. Әлеге бәйге безнең телерадиокомпания, авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы, шулай ук Казан дәүләт аграр университеты белән берлектә уздырылды. Биредә булучыларны кыр батырлары дип әйтсәк ялгыш булмас, чөнки алар берничә ай дәверендә җиң сызганып, төрле авырлыклар булуга карамастан кырларда хезмәт куйды. Уңыш өчен көрәште. Эш нәтиҗәләре хезмәт кешесен данлыйбыз республика бәйгесендә билгеле булды. Быел бүләкләү тантанасы очраклы рәвештә генә Алексеевск районында уздырылмады. 2008 елда төгәл 15 ел элек әлеге районда беренче тапкыр хезмәт кешесен данлыйбыз бәйгесе беренче тапкыр уздырылды. Совместными усилиями при помощи наших партнеров мы будем продолжать этот конкурс. И есть такое понятие, будет и хлеб, будет и песня, поэтому одно от другого неразделимо. Спасибо, что вы это понимаете, спасибо, что вы так относитесь чутко к силе слова, а мы всегда поддержим своим словом. Был конкурс России авылы федераль проекты кысаларында узды. Аның координаторы Татарстан дәүләт советы рәисе урынбасары Мурат Әхмәтов. Әлеге проектның максаты авыл хезмәтчеләренә һәр яклап ярдәм итү һәм яшьләрне авыл хуҗалыгы тармагына җәлеп итү. Я фотографируюсь с нашими будущими студентами. Рөстәм Мөхәммәтдинов 3нче урынга лаек булды. Әлеге тармакта 8 ел хезмәт куя, 4 ел рәттән әлеге бәйгедә катнаша. Бу бик кирәкле әйбер инде. Комбайнер булу, помощник бик кирәк инде бу, бик кирәк хезмәт.
Михаил Осипов икенче урын яулады. Стремиться-то, конечно, есть куда. Я первый год участвую в этом конкурсе, но для первого раза, мне кажется, это очень даже хорошо. В упорной борьбе завоевал Дмитрий Титов. Әйнді бірінші урынға Алексеевск районынан Дмитрий Титов лайық болды. Вопросы были новые, что-то узнал, что-то узнал, в этом конкурсе. Бу атнага ауыл хужалыгы тармагына бәйле яңалыклар шулар иде. Мин Дина Нәҗметдинова сезнең белән киләсе атнага кадәр сау булашам. Авыл хуҗалыгы эшләрендә ял да, бәйрәм дә юк дигән гыйбарә яши. Әмма бу фикер белән килешмәүчеләр дә бар. Шушы көннәрдә Кайбыш районы үзенең фидакар хезмәтчәннәренә хөрмәт бәйрәме оештырды. Хөрмәт һәм хезмәт бәйрәменнән хәбәрчебез Мөршидә Җиһан репортажы. Агроном производственного участка. Соңгы елларда авылда хезмәт куючы уңганнарыбызны икешәр мәртәбә хөрмәтлибез. Берсе Сабан туенда булса, икенчесе көзен. Кайбыш районы хезмәтенә күрә хөрмәтне даими күрсәтеп торырга кирәк дип саный. Шуңа да слетка кадәр тагын бер өстәмә алдынгыларны котлау кичәсе үткәрелде. 107 мең тонна быелгы елда уңыш суктырып алдык. Аның инде зур өлеше 90 мең тоннасы ул Август Кайбышка туры килә дип әйтергә кирәк, чөнки аның зур гына технологияларына, зур гына әйтергә кирәк инде үҗәтлегенә мотор иттереп менә шундый зур уңышларга ирештек дип әйтәсем килә. Авыл кешесенең хезмәте табигатькә бик нык бәйле. Әнә быел да һава торышы безне ничек кенә сынамады. Шулай булуга карамастан, Кайбыш районының тулаем күрсәткече республика күләмендә алдынгылар рәтендә. Приобретена новая техника. Агротехник базабыз ел сайын зурая. Узган ел 23, быел 5 яңа комбайн алдык. 2 отрядка бүленеп эшлибез. Белгечләр дә, механизаторлар да җитәрлек. Тиешле шартлары булгач, хезмәт хакында вакытында түләгәч, эшлисе килеп тора шул. Летом эштә бушлай ушаталар, ял итәргә юлламалар да алабыз. Былтыр Бәкергә бардык. Мин канагать. Бүләкләнүчләр хөрмәтенә җирле үзешчәннәр махсус концерт программасы әзерләгән. Җирле артистлар булу шулай ук авыл күркә. Гомумән, Кайбыш районындагы революцион үзгәрешләр соңгы 2 елда аеруча сизелә. Мин бик рәхмәтлемен. Шушы агрофирмада эшләвемә. Менә минем 15 ел булды инде. Шушы авыл хуҗалыгында эшли башлаганыма. Ульянково авылында гаҗәпләнерлек хәлләр шактый. Аз гына вакыт эчендә 100 тонна ашлык киптерү мөмкинлегенә ия 2 корылма янәшәсендә 5 зур склад, дистәләгән ярдәмче биналар төзеп куйганнар. 2нче елга 3400 баш савым сыерга исәпләнгән терлекчелек комплексы да сафка баса дип ышандыра җирле җитәкчеләр. Демәк, сөтчелек буенча да республика күләмендә ирешәсе үрләре әле алда. Мөршидә Җиһан, Альберт Сафиуллин, Татарстан яңалыклары. Саба районында авыл хуҗалыгы тармагын үстерүгә зур игътибар бирелә. Август айында Мөхәммәтшин крестьян фермер хуҗалыгында яңа сыерлар торага куллануга тапшырылган. Яңа бинага керүгә биредә чисталык һәм тәртип күзгә ташлана. 2021 елда төзелгән терлекләр торагы үзен аклагач, быелның май аенда яңаны сала башлыйлар. Әлеге төзелеш хуҗалыкка 46 миллион ярымга төшә. Металл каркасларын Биектаудагы Җиһан оешмасы эшләсә, калганын үз көчләре белән булдыралар. Субсидия алу бәхетенә дә ирешкәннәр. 3 ел рәттән хәзер оформить итеп шушы тракта субсидияларын да алып киләбез. Быел да инде алдык. Менә субсидияда без узган ел 3 хуҗалык катнашкан идек сельхоз субсидиясында, аның икесе Күкмарадан иде, берсе без идек. Быел инде шулай ук 3 кенә хуҗалык булдык, берсе Күкмарадан, берсе Биектаудан, берсе без булдык. Мөхәммәтшин крестьян фермер хуҗалыгында сыерның сөте телендә дигән сүзне истә тотып, малларны тукландыруга зур игътибар бирелә. Шулай ук мал ризыгына витамин, минераллар да өстәлә. Азык мәсьәләсе инде быел бик куры булды, бездә бит особенно яңгыр яумады инде, шу су белән икшермәне бигрәк тә бижайтты. Люцерналар бик аз булды. Но шулай булса да без инде кукурузны алдан уйлабрак, кукурузны күбрәк чәчкән идек. Биредә савым көненә график буенча 3 тапкыр башкарыла. Бер савымчы тәүлегенә 2 тапкыр савуда катнаша. Көненә 24 мең литр сөт савыла. Шуның 22 меңе Казан сөт комбинатына, 1 тоннасы бозауларга китә. Biz sıyır imçeklerin yuadırıyıq kul bilen, çüprek bilen. Anlar kuru salfetkalarda kullanıp karadık indi. Bu pribor indi şul yağı var. Diz rastvor bilen her bir imçekni juva. Şuluk vakitte ana massajda yasaydı.
Агымдагы елда савым артса да акча киреме кимегән. Хуҗалык җитәкчесе моны узган ел сөткә бәяләренең югары булуы белән аңлата. Фермада ел әйләнәсе эш күп, терлекләр игътибар һәм хәстәрлек таләп итә. Механизаторлар басудагы эшләр беткәч бирегә күчкәннәр. Әлеге торакта иртәнге 4-тән кичке 8-гә кадәр абыйлы-энеле Шакировлар хезмәт куя. Рөстәм Халилов, Ләлә Зайнуллина, Татарстан яңалыклары өчен Саба районыннан. Татарстан Республикасы Милли китапханәсе бинасында Европа цивилизациясенең язмачылык тарихы һәм Россия халыкларының язма мәдәнияте халыкара конференциясе булып узды. Анда хәбәрчебез Фәннур Хәсәнов та булып кайтты. Татарстан Милли китапханәсендә Европа һәм Көнчыгыш халыклары язу тарихына багышланган зур күргәзмә дә ачылды. Анда куелган материаллар төрле телләрнең барлыкка килүе, формалашуы, үзара бәйләнешләре тарихы белән танышу өчен уникаль чыганак. Бұл біздің тарих Санкт-Петербург институтына һәм үзебезнең Фәннәр академия институтларына без бик рәхмәтле. Мәдәни мирас традиция елында бик зур вакыйга. Конференциядә катнашучыларның классы да киң иде. Татарстан Фәннәр академиясеннән башлап, байтак чит илләрдән тел белгечләре, тарихчылар, археографлар чакырылган иде. Конференциядә әйтелгән һәр фикер, һәр сүз игътибарга лаеклы булды. Бик күп мәгълүмат, тарихи мәгълүматлар тупланган һәм бик күп материал өйрәнелгән. Әле ул һичшиксез дәвам итәргә тиеш, чөнки минемчә әле безнең бүген изләп тапкан, өйрәнгән материалларның күләме ул тарихның бик кичкенә бер өлеше генә кебектер. Әле эшкә тирәнрәк кергән саен яңа мәгълүматлар, кызыклырак фәнни ачышлар булачак һичшиксез һәм ул безгә менә милләтебезне, халкыбызны шушы тормыш эчтәлегенә якынрак тартырга мөмкинлек бирәчәк. 3 көн буена барган конференциядә төрле илләр галимнәре Европа һәм Көнчыгыш халыкларының язма үрнәкләре буенча күп кенә мәгълүматлар ирештерделәр. Тарихи истәлекләрне барладылар. Фәнни эшләрнең барысы да кызыклы да, мавыктыргыч та иде. Бүгінгі конференцияның фәнни әһәмиятенә килгәндә, аның әһәмияте шунда ки, менә без үзебезнең татарларның язмачылык тарихын, традицияларын өйрәнеп, аны күрсәтеп, шушы традицияларның дөнья күләмендә, дөнья халыклары югарылыгында мәдәни үсеш ягыннан бер дәрәҗәдә икәнлеген күрәбез һәм аңлыйбыз. Татарларның язмачылык традициясеннән да татарларны башка төрки халыклар арасында, гомумән төрки халыклар арасында югары мәдәни үсешкә ирешкәнлеген күрсәтеп тора. Әлеге халыкара фәнни конференция һәм күргәзмә быелның 26 апрелендә Татарстанның фәнни җәмәгатьчелеге белән очрашудагы фикерләрне исәпкә алып, республика рәисе Рөстәм Миннеханов башлангычы белән оештырылды. Фәнис Мөхәммәтов, Фәннур Хәсәнов, Ленар Хәбибуллин, Татарстан яңалыклары. Хөрмәтле телевизор караучылар, берничә минуттан эфирыбызда хәерле көн Татарстан тапшыруы. Хәзер эфирга соңгы әзерлек эшләре бара. Бүген Айзилә Батырханова эшли. Без аның белән элемтәдә. Хәерле иртә, Айзилә. Бүгенге тапшыруда безне ниләр көтә? Хәерле көн Гөлназ, хәерле көн тамашачыларыбыз. Эфирга соңгы әзерлек эшләре бара. Берничә минуттан без сезнең белән очрашырбыз. Бүген бездә кунакта халыкчан, моңлы җырчыбыз Татарстанның атказанган артисты Сиринә Зәйнетдинова булыр. Димәк, көтәбез. Без яңалыклар иҗат төркеме бүгенгә саубуллашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз, исән, имин булыгыз.